Газиз әнкәйләргә рәхмәт уку, бәйрәм көннәрендә генә түгел, гомумән гомернең һәр көнендә укылса да аз булыр төсле. 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңаеннан безнең электрон почтага махсус котлау хаты килгән иде. Ләкин вакыт кысынкылыгы сәбәпле бу хатны бүген генә укып китергә туры килә. Ярар, соң булса да уң булсын дигәндәй, без гафу үтенеп, язманың беренче юлларын укый башлыйбыз. Җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган гүзәл чәчкәбез, әниебез, сөекле тормыш иптәшем, кадерле туганыбыз, Шакурова Алия Фаик кызы бар изге теләкләргә дә лаек кеше, дип язганнар кызы Лилия, оныклары Диляра, Илнара, килене Рая, оныгы Алина, әнисе Фагил тормыш иптәше Зөлфия, сеңелләре Вәлия тормыш иптәше Илдус, Равия тормыш иптәше Фәрит белән. Хатын-кызларның кадерләре нишләптер 8 март көнлегенә аеруча беленә башлый. Әйе, иртән торып алар өчен иртәнге ашны да ясарга өлгерәләр. Чәчкәләр дә алар өчен ул көнлегенә кайта. Юк, уйлама кадерлебез. Без сине башка көннәрдә дә шулай ук көчле яратабыз. Һәр көн сиңа мең рәхмәтләр укып, әле ярый тормышыбызда син бар дип Аллага шөкер кылабыз. Син кадерлебез, хатын-кызларның иң якты үрнәге. Барын да булдырдың. Тугрылыклы тормыш иптәше, кадерле әни, сөекле әби дә булдың. Өстәвенә, син кайгыртучан газиз, якын кардәш тә әле. Бүген сиңа иң мөһиме, котлаудан да алдарак рәхмәт сүзләре ирештереп, бары саулык телибез. Янәшәбездә озын-озак еллар, яз кояшы сыман елмаеп, тормышыбызга ямь истәп яшәсәң иде. Без сине барыбыз да бик нык яратабыз һәм хөрмәтлибез. Рәхмәт сиңа, әни, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Якты тормыш миңа бүләк иткән өчен, җылы куеныңда гына йөрткән өчен. Рәхмәт сиңа, әнкәй. Мең рәхмәт. Авырлыклар аша сынауларны җиңеп, бирешмичә безне кеше иткән өчен. Дөреслекне күреп ялганнарсыз, туры сүзле була белгән өчен. Рәхмәт сиңа, әнкәй. Мең рәхмәт. Гомер юлын ялгышмый үтәрлек, ан белемнәр, нык тәрбия биргән өчен. Шик тамчысыдай саф күңелле булган өчен. Безгә һәр чак изге теләк теләп калган өчен. Рәхмәт сиңа, әнкәй. Мең рәхмәт. Мәшәкатькә торсак, төпле киңәш биреп, дөрес юлдан безне алып барган өчен. Төн йокыларын алып сине уяткан өчен. Борчуларга салып елатканым өчен. Кичер, әнкәй. Зинһар кичер мине. Авыр сүзләр әйтеп үпкәләткән булсам, тыңламаган булсам кайчак синең сүзне, синсез, әнкәй, мин бит бер кем түгел. Син булганда гына тыныч җаныма, якты кояш булып мәңге яшә. Мәңге бул син безнең янымда. Кадерле Алия Фаиковна, чын күңелдән мәңге бул син минем янымда. Кадерле Алия Фаиковна, чын күңелдән без дә бар изге теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп сезгә ирештерәбез. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне, шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илеп
арманлаганнарым кайтыр юллары гына көтсен туган йортыма илеткән әтиянигә илткән юл иң бәхетле юл икән сагынып китеп барамла сагынып кайтам барын кочагыма җыя-җыя бәхет чакырымын арын сагынып китеп барамла